أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә инде бераз гына вакыты калгач, бу дөньядан китергә вакыты килгәч, халыкка, кешеләргә мураҗаат итеп сорау бирде. Кемен, кемнең хакын алдым, кемне рәнҗеттем? Әйтегез, хәзер әйтегез. Шул вакытта бер кеше мин Мине бераз рәнҗеткән идең. Бер вакытны диядә барганда, мин шул дия астына эләкмәс өчен миңа суккан иең. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм ярый, сук ди. Теге кеше ул вакытта мин күлмәксез идем дип әйтә. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм күлмәген салды. Шул вакытта бу кеше аның янына килеп, тәндә булган пәйгамбәрлек сыйфатын үпте дә, Я Расулаллаһ, мин сине гафу иткән идем инде. Фәкать менә шул пәйгамбәрлек сыйфатыңны үбәсем килгән иде, ди. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм безгә белгертә. Менә бу дөньяда динарлар, сумнар, акчаларның бәяләре булган очракта, бу дөньяда бөтен үзара булган проблемаларны чишегез, кыямәт көнгә калдырмагыз. Чөнки кыямәт көндә без үзебезнең әҗер-саваплар белән түләрбез, дигән мәгълүмат бирә. Шуңа күрә без анарга зур игътибар бирергә тиешбез, җәмәгать. Гаделле булу үзеңә карата, балаңа карата, гаиләгә карата нинди генә кеше булмасын, әле әгәр дә безнең янына килеп, бездән киңәш, гаделлек сорасалар, шул вакытта без ярдәм итәргә тиешбез. Анарга динебез өйрәтә. Ләкин кайбер очракларда гаделле булу авыррак була. Һәм менә шул очраклардан берсе, кайчан бер тарафта без, яисә безнең якыннарыбыз булса, ә инде икенче тарафта башка кеше булса. Балаң башка баланың машинасын ватты. Туганың синең фирмада эшләп, эшләүчеләрне рәнҗетә башлады, зарплаталарын бирми. Иптәшең килеп, синдә эшләүче турында, үз вазыйфасын гаделле иттереп үти торган кеше турында, карале, менә бу кеше турында болай әйтәләр, тегеләр әйтәләр, әйдә әле аны алыштырыйк дип әйтә. Ләкин әгәр дә без аны алыштырсак, бу эшләүчегә карата ул гаделсезлек булачак, чөнки үз вазыйфасын ул бу эшендә үти. Аллаһ Субхану ва Тааля Куръани Кәримдә безгә шундый мәгълүмат бирә: Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Я айюһаллазина аману, эй иман китергән бәндәләр. Аллаһ алдында шаһитлык биргәндә гаделле булыгыз. Ул шаһитлык үзегезгә каршы булсынмы? Әни әтиегезгә каршы булсынмы, яисә якыннарыгызга каршы булсынмы? Бай булсынмы ул? Фәкыйрь булсынмы? Коръән, 4 сүрә 135 аят. Икенче очрак, кардәшләрем, ул судта булганда, бездә булган адвокат тел ягыннан остарак булып, судья моны тыңлап, безнең якны ала. Ләкин без аңлыйбыз. Без үзебез аңлыйбыз, без үзебез беләбез. Менә бу нәрсәне без отсак, бу процессны отсак һәм шул әйбер безгә бирсәләр, аны алсак, суд буенча дөрес бугай, ләкин ул кеше хакы. Без аны аңлыйбыз. Отып кеше хакын алган булсак, менә шул җәмәгать нәрсә җинаять булачак. Иң беренче үзебезгә карата. Чөнки гаделсез булдык. Бер вакытны Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм ишеге алдында тавыш ишетә, бәхәс ишетә. Ике кеше әрләшәләр. Шул вакытта Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи вә сәлләм шундый сүзләр әйтә. Хакыйкатьтә кешеләр минем яныма үз бәхәсләре белән киләләр, ләкин мин кеше генә. Һәм шулай булырга мөмкин. Арагызда булган берәрегезнең теле башкага караганда остарак булырга мөмкин. Һәм мин ул хаклы дип уйлап, карарны анын яклы чыгарырга мөмкин. Ләкин шуны белсен, әгәр мин хаталанып, аңа башка мусульманнын хакын бирсәм, бу башка нәрсә булмас иллә җәһәннәм утнын ялкыны. Шуңа күрә, әгәр дә теләсә, алсын, теләмәсә, алмасын. Дошманнарга карата. Бер яктан дошман килде, икенче яктан иптәшең килде. Әйдә, Ибраһим абый, карар чыгар. Кем арабызда гаделле? Кем арабызда гаделле? Карарны чыгар безгә. Аллаһ Субхану ва Тааля Коръән Кәримдә шундый мәгълүмат бирә. Гаделле шаһитлык биреп һәм кешеләргә нәфрәт сезне гаделсезлеккә этә күрмәсен. Гаделсезлеккә ул сыйфат, ул хис безне этә күрмәсен. Әл-Мәидә сүрәсе 8 нче аять. Башка диндә булган кешеләргә карата. Бер вакытны Мисыр патшаның улының күлмәгенә бер башка диндәге кеше баса. Шул вакытта бу җегет анарга сугып җибәрә. Теге кеше Гумар бин Хаттаб янына китә дә, менә шул булган вакыйга турында сөйли. Гумар бин Хаттаб Мисыр патшасын да, баласын да үз янына чакыра. Алар килүгә шундый сүзләр әйтә, Кем сезгә, Аллаһ кешеләрне ирекле итеп яралткач, алардан кол эшләргә кем хак сезгә бирде? Һәм тегеләргә әйтә, баласына сук, аннан әтисенә сук. Чөнки шундый холыксыз бала тәрбияләде. Ачу чыккан вакытта. Ачу чыккан вакытта шулай ук гаделле булырга читен. Һәм иң беренче гаделсезлек үзебезгә карата. Әгәр без ачу чыгып сүзләр әйтә башласак, гамәлләр кыла башласак, ни өчен? Чөнки Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер хадисендә безгә аңлата, әгәр дә ачу чыкса, сез я эндәшмәгез, я тәһарәт алыгыз, я басып торсагыз, утырыгыз. Һәм анарга итагать итмәү үз-үзебезгә гаделсезлек булып тора. Дини сорауларда, башка уй-фикердә булган кардәшеңә карата гаделле булу. Монда да җәмәгать без зур игътибар бирергә тиешбез. Омар бин Хаттаб турында бер сахаба әйтә, без Омар белән йөз дә ничә сорауда төрле фикердә. Ләкин әгәр дә әйтсәләр, Омар бин Хаттаб менә бу этне ярата дисәләр, мин дә бу этне яратыр идем. Шундый дәрәҗәдә мин Гомарны яратам, дип әйткән иде. Абу Ханифа шундый матур сүзләр әйтә, Әгәр берәрсе үз йөрәгендә миңа урын тапмаган булса, минем йөрәгем бөтенегез өчен киң. Ә ни өчен менә шулай без гаделле булырга тиешбез кешеләргә карата? Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм Муазны сәфәргә җибәргәндә шундый сүзләр әйтә: "Һәм гаделсез, хаксыз рәнҗетелгән кешенең догасын курк, чөнки аның догасы белән Аллаһ арасында бернинди пәрдә юк." Бухари дан килгән хадис. Әйдәгез тагын бер тапкыр. Һәм гаделсез, хаксыз рәнҗетелгән кешенең догасыннан курк, чөнки аның догасы белән Аллаһ арасында бернинди дә пәрдә юк. Аллаһ Субхану ва Тәгалә һәрберебезгә дә гаделле. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә, Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, "Ва ла язлиму раббука ахада". Раббым бер кешегә дә золымлык, гаделсезлек кылмый. Әл-Кәһф сүрәсе, 49 аять. Инна Аллаһа ла язлиму мисқаля зарра. Хакта Аллаһ тузан бөртеге кадәр дә гаделсезлек кылмый. Ниса сүрәсе, 40 аять. Кемдер кешене рәнҗетә. Гафу сорамый, хакын кире кайтармый, кайгырма, ул сиңа кайта. Кемдер еллар буе әни-әтисенең хәлен белмичә яши, вакытым юк, эшем бар дип йөри. Ләкин шуны аңларга кирәк, әгәр дә эшеңдә проблема килеп чыкса, син инде гаҗәпләнмә. Ул бит эшең терәк булып торган иде. Әни-әтиеңне тыңламадың. Чөнки әни-әтиң киңәш биргәндә үз тәҗрибәгә таянып сиңа киңәш бирәләр иде. Алар бит кешеләр арасында иң яратучылар иде сине. Ә син тыңламадың. Без тыңламадык, шуңа күрә үзебезгә үкенергә туры киләчәк. Бит Аллаһ Субхану ва Тааля Коръәни Кәримдә Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва ма заламнахум валакин кану анфусахум язлимун. Без аларга золымлык кылмадык, гаделсез аларга карата булмадык, ләкин алар үз-үзләренә гаделсез булдылар. Аллаһ Субхану ва Тааля һәрберебезгә дә үзебезнең гаиләбезгә, хатыннарыбызга, балаларга, эшләүчеләргә һәм иң беренче Аллаһ Субхану ва Тааляга карата гаделле булып яшәргә насыйп әйләсә иде. Субханaka Аллаһумма бихамдик, ла илаһа илля анта, астагфирук. فأهل الوفاء كلو